18 июльдә Россиядә гадәттән тыш хәлләр министрлыгының дәүләт янгын күзәткечлеге көне билгеләп үтелә. Аның тарихы 95 ел элек законлы рәвештә янгын чыгу куркынычы торышын һәм янгын оешмалары эшчәнлеген контрольдә тоту һәм күзәтү буенча функцияләр беркетелгән вакытта башланды. 2015 елда Болташ һәм Кукмара муниципаль районнары буенча эшчәнлекне күзәтүнең районара бүлеге оештырылды. Бүгенге көндә штатта янгын куркынычсызлыгы буенча югары һөнәри белемгә ия 4 хезмәткәр бар. Төп эшчәнлек булып янгын куркынычсызлыгы, гражданнар оборонасы һәм гадәттән тыш хәлләр буенча тикшерүләр үткәрү оештырыла. Шулай ук янгын фактлары буенча тикшерү, янгын килеп чыгу сәбәпләрен билгеләү һәм янгын фактлары буенча гаепле затларны билгеләү Кукмара район территориясендә профилактик эш алып бару да күздә тотыла. Контроль күзәткечлек функцияләре белән бер рәттән янгынга каршы продукцияны лицензияләү һәм сертификацияләү, куркынычсызлык кагыйдәләрен югары дәрәҗәдә үтәү буенча зур эш алып барыла. Безнең янгын күзәтү бүлегенең төп юнәлеше ул янгыннарны булдырмый калу, янгыннар була калса, шул янгыннарның сәбәбен ачыклау, нидән барлыкка килгән, нәрсә барлыкка килгән. Профилактик чаралар үткәрүгә зур игътибар бирелә. Янгын күзәткечлеге бүлеге инспекторлары балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә, җәйге чорда лагерьларга йөриләр, балаларга янгын куркынычы булган хәлләр турында сөйлиләр, әңгәмәләр үткәрәләр, тематик конкурслар оештыралар. Шулай ук авыр тормыш шартларында яшәүче күп балалы, аз керемле тәэмин ителгән гаиләләр, рейдлар вакытында куркынычсызлык кагыйдәләре белән белешмәләр бирелгән ялгыз яшәүчеләрдә игътибардан читтә калмый. Иң киң таралган сәбәпләрнең берсе электр приборларыннан файдалану кагыйдәләрен үтәмәү, аларга 9 очрак туры килде. Мичләрне дөрес кулланмау һәм төтен торбаларының төзек булмавы аркасында килеп чыккан бәхетсезлек очраклары икенче урынны алып тора. Шулай ук от белән саксыз эш итү аркасында 5 фаҗига булды. Кукмара районында яшәүчеләргә теләкләр: электр чыбыкларын вакытында ремонтлау һәм алыштыру, мичләрне һәм төтен торбаларын үз вакытында чистарту, шулай ук торак секторда янгыннарны кисәтү максатыннан янгын хәбәрчеләрен урнаштыру. Кукмара районының Кенәбаш авылында булган янгын мисал булып тора. Нәтиҗәдә янгын хәбәрчесе эшләп китү ярдәмендә торак йортта 4 бала коткарылган. Үсешнең барлык этапларында да Россия дәүләт янгын күзәткечлеге алдында мөһим һәм күләмле бурычлар куелды. Аларны хәл итү төп нәтиҗә бирде: кеше тормышын саклау. Руслан Мөбәрәкшин, Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъматуллин, Татарстан яңалыклары.